Хайрли кеш, НТР каналы үзешендә дәвам итәсез. Яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Гүлия Нигматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әллә вакыттан алдан сүндерәләр. Жылыда югалет батарейларда иде салкын. 30-нчы һәм 36-нчы микрорайонда яшәүчеләр жылы су юк дип зарлана. Имеш-мимешкә ышанмаска, социаль челтәрдә холера турында ялган мәгълүмәт тарала. Чүп ташлау урыннарын ачыклыйлар. Татарстан районнары буенча экологик рейд уза. Аяз күк йөзе тыныч тормыш бүләк иткән өчен рәхмәт. Без өчен мөһим бәйрәм алдыннан ветераннар котлаулар кабул итә. Игелекле эшләр марафоны. Шулай итеп хатлар әни белән әти хат язышадыр инде. Шулай итеп хат язадыр я. Яңа чыгарылыш бөек җиңүнең 77 еллыгына багышлана. Түбән Каманың кайбер бакчачылары массивлар торышыннан канәгать түгел. Мисал өчен участоклары индустрия ширкәтенә караучылар белдерүенчә, алар керткән взнослар тиешле урынга тотылмый. Юллар ясалмый, су торбалары алыштырылмый, өстәвенә чүп салыр өчен контейнерлар да җитми икән. Проблемалар хакында алар безнең шу төркеменә дә сөйләделәр. Юллар начар, анда 40 ел юлның яхшы булганы юк монда. Участоклары индустрия ширкәтендә урнашкан бакчачылар үзәкләренә үткән проблема төзексез юллар турында сөйлиләр. Алар белдерүенчә, әлеге участоктан сәгатенә 5 километр тизлек белән йөрергә кирәк. Барсында да алар бакчачылык ширкәте җитәкчелеген гаеплиләр. Ул Түбән Камаларны борчыган мәсьәләләрне шишу ягын бер дә кайгыртмый ди кешеләр. Проблемы, вопросы садоводов он никоим образом не решает. Хотя естественно, садоводы сдают свои взносы на все, что только можно. Вода, электричество, замена труб, дороги. Иске турбалар, щуп емнәре, электр, утын уақытында кушмаулары. Бақшешылар бұл проблемалардан тәмам орыған. Индустрия ширкетіндә барлығы 1000-нен артық бақша. Хәр кем ел сайын 7000 сум тересі взнос түли. Мұнан тыш, ел сайын түрлі сәбәп табып, ақша жиюлар дәвам итә икән. Турбаларға біз ақша жидек. 753 сум жедек. Без ничен шу еллар булган ренде хатырламыйм. Но никаких результатов не было. Булдыра алмады бер нәрсәне дә. Кая турбалар алыштырасыз качан? В ответ нету. Ничего, бер нәрсә әйтмиел. Безнең үзебез белән яшәй. Безнең искә утырып, безнең муенны кисеп утыра ул. Беләсезме? Әлеге проблемалар индустрия бакчачылыгында гына түгел, рәисләрнең эшеннән канагат булмаучылар шактый. Эшләрнең булай булуы башкарма комитеты җитәкчесе Рамил Муллинга да ошамый. Проблеманы ул эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә күтәреп чыга. Гаражлар өчен түләгән взносларның кайда юнәлтелгәнен тикшерү бурычы да куелды. Түбән Камада барлыгы 60 гараж кооперативы исәпләнә. Түбән Камның гараж кооперативларында да хәлләр яхшыдан түгел, биредә дә шулык төзексезлек проблемасы, һәм инде юллар да начар хәлдә. Җитәкчеләрнең бакча һәм гараж кооперативлары рәисләре белән сөйләшүләре якын арада оештырылачак. Рушния Сибатова, Вера Муратова, Евгений Лызаев, НТР яңалыклары. Холера белән зарарлану куркынычы яны дип кисәтә интернет кулланучылар. Социаль челтәрләрдә таралган мәгълүмәт буенча кайнатмаган су эчәргә, күлләргә керергә ярамый. Роспотребнадзор идарәсендә исә мондый имеш-мимешләргә ышанмаска чакырдылар. Түбән Кама районында барысы да яхшы дип тынычландырдылар. Су сыйфатын айга 2 тапкыр тикшереп торалар. Соңгы тапкыр анализны узган атнада алганнар, белгечләр холера турында ялган мәгълүматка ышанмаска киңәш итә. Урамда гына түгел, өйдә дә салкынча, өстәвенә жылы су юк дип зарлана 30-нчы һәм 36-нчы микрорайонда яшәүчеләр. Югыйсә эшчеләр гидравлик сынауның беренче этабына 16-нчы майда гына керешәбез дигәннәр иде. Уңайсызлыклар нәрсә белән бәйле? Безнең шу төркеме әлеге мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Газ плитәсендә чәйнек, таба, кәстрүлләр, Ножия Хисмәтова суны шулай җылыта шушы көннәрдә кулын сындырган хуҗабикәгә бу шактый кыйынлыклар тудыра. Кайнар сусыз, әлбәттә, рәхәт түгел инде, җылтырга кирәк, әнә кәстрүл тора. Жылыда юк әле батарейларда, өйдә салкын.
Қойнар сусы шәһәрнең төрле районнарында урнашкан дистәләгән йорт қалған халык моның нәрсә белән бәйле икәнен аңламый. Жиллык шилтәрендә гидравлик сынауның беренче этабы 16 майга билгеләнгән, ә урамда 5-се генә. Белгишләр белдерүенчә, магистраль юлда коммуналь авария була, торба үткәргеч өзелү сәбәпле Түбәнкамның кайбер йортларында жылы су бирү вакытлыча туктатыла, хәзер эшчеләр ремонт эшләре алып бара. Төзекләндерү мәсьәләсе бер тәүлек эчендә хәл ителергә тиеш, әгәр дә бу вакыт эчендә краннан жылы су килмәсә, идарәче компанияга шалтырату сорала. Альбина Вәлиева, Анастасия Шакирова, Булат Әбделманов, НТРН. Татарстанда темир юлға бөліп берілген паласа бойынша экологик рейд өтті. Маршрут картасы республиканың 6 районы бойынша узам исемлікті Түбәнкамыда. Пассажирлар ролінде табиғат күзетшілігі қызметкерлері, экологлар, білгішлер шулай шуб ташла урынларын ашықлай. Мұндай текшуілер 8 елді омында ұйыштырыла. Нәтижесі бар дейлер. Қағиде бұзу ұшырақлары ашықланса, әлігі орынны фотоға түшірелер, хәм жауаплы жер участогы хужаларына біргітмәт үзілер. Сіздің да сүйлер яңалықларығыз, ұртақлашыр қабірлерігіз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз, оның номері 8-917-90-73-077. Дүрт күннен 9 майны қаршылайбыз. Елебіз үшін мұхим бейрем алдыннан ветераннар қытлаулар қабыл етті. Түбәнкамы шәғәрі хәм районында 41 бейік ватан соғышы қағарманы 521 тыл қызметшені еші. Минхажев ғойас Минхаж ұлы фронтқа 18 тұлға жоқ еткен. Бұйыл мұхтарам шәғәрдәш 98 ешін қаршылай. Мәктеп оқушылары, волонтерлар, микрорайон халқы, Түбәнкамылар, Бейік Ватан соғышы ветеранын жеңу күні білен құтларға келелер. Мұхтарым Ғаяз Минхажевны сәлемләп жер башқаралар. Сізге Алла берсе тезден 98 еш тұра, әлі мұна біз бек шат сіздің есен сау болуызға. Менім тегі өзімнің де бабай соғышта қатнашты. Шоңа көрі сізді көру мен бек нық жақын. Шоңа көрі сізге Аллах тәлі исәнлік саулық берсін, ұзын ғымыр берсін. Міне шушы соғыш вақытындағы көрген ауырлықларығызның қазір енді ұлтылып, қазір тұрмышын бәхетін, бәрекетін, моторлығын көрген осып болсын. Бейік Ватан соғышы ветераны фронтқа 18 еші тұлға шоқ кеткен. Ғаяз Минхажев курс дұғасында қотнашқан. Қызыл Юлдыз ордена батырлық үшін Германияны жеңу үшін медальдері білен бөлекленген. Мұхтарым шәғәрдәшінің қызмет кінәгәсінде бары 3 язма тіркелген. Совет армиясында қызмет еткен еллар соғыштан қойтқаш мәктепте оқытушы, аннары Түбәнкама үйік шыннары заводында ретіп ябыштырушы болып ішілеген. Бірге болғанда бітілісін де өтерге де бола. Бірге болғыз, бірден болғыз. Дүнияда біргіне нәрсе, еш ұнытырға ярамай, туған ел, туған тіл. Қазір Ғаяз Минхажев балалары ұнықлары қадір құрметінде еші. Соғыш ветеранының зор қиялы бар. Ғайлы шәжересін түзу. Еш бұғын нәсіл тарихын білерге тиеш деген фикірді мұхтарам шағырдаш. Бүгін Рамил Моллин Түбәнкамы районының ветеранар советы вәкилләре белән ұшырашты. Ұйышма рейсі Григорий Китанов башқарылған ішлер бойынша хисап тұтып, шәғәр жетекшілігіне пенсионер ветеранларыны бұршыған сұрауларын еріштірді. Ұшырашының түп темысы жеңу күніне әзірлік ішлері, еш бұғыны тәрбиелеу мәселелері болды. Башқарма комитет жетекшісі белгілеп өткенше, ойына бір тапқыр болса да, мәктеплерде соғыш қаһармандары белән ұшырашулар өткеру мөһим. Әйірлі күндер, бейрәмдер білән. Әй, әлі 98 еш демейдем, еш үкен бітәлі бейгім айтам. Алла, ерінді. Әйі, 98 бейгім отыр көрінәсің әлсіз. Зұр қызмет құйан кішілерінді сіз, зұр соғыш құрған кішілер, ашылық құрған кішілер. Нолан рахмет білән, әлі бүгінде есен бойынды зұр нигмет. Үшіңізді оңыш, үзімізге сәлемәділік, дүниеларға иминлік. Әмин, шылай бұсын бірік.
Ишрашудан соң Рамил Муллин Бийек Ватан соғышы ветеранының үйіне барып, Зинур Дәулеткировны яқынлашып келуші жиңу күні білен құтылады. Ветеранға 98 еш қоқарман, хаманда жүр тілі көтәрінкі кейфлі. Соғыш башлану тұрындағы хабарны Тимир Юл училищесінде оқығанда уақытта алған. Мұрымға жіберілі, оннан 1942 елінің майында 18 ешлік егіт фронтқа кетті. Башта Мәскеу өлкесінде артиллерия полкында қызмет етті. Шулай ұқ Беларуси һәм Литваны озат итуде қатнаша. Кенисбергка қадар барып жетті. Күкірегі тулы медальлер һәр берсінің өз тарихы. Яңалықлардан соң игілік марафоны тапшыруының яңа шығарылышын қорыға тәқдим итебіз. Программа геройлары 13-ші гимназия интернат оқушылары һәм 66-ші балалар бақшасы коллективы. Олар ветераннар, тыл хызмәтченнәре, соғыш жыр балаларына барып, Татарстан президентынан открыт һәм бүләкләр тапшыра. Шулай ук бәйрәм алдыннан өлкәннәрнең фатирларын җыештырырга ярдәм итә. Дәһшәтле еллар истәлеген, каһарманнар батырлыгы һәм соғышның авыр вакыйгалары. Бик җиңүнең 77 еллыгына башланган программа яңалыклардан соң эфирга чыга. Карамый калмагыз. Менә синең әтиеңнең хатларын турында сөйләле. Мин шундый яратам аны тыңларга. Аның хатлары, ул шигырьләренә хаман да нәнәйнең исендә. Шулай итеп хатлар әни белән әти хат язышадыр инде. Шулай итеп хат язадыр я. Әни кеше әни хат язган дибендә. Иртән торып тышка чыксам, ай тора карышымда. Бар серемне айга сөйлим, ай сөйләр барысында дип. Әни әтигә хат язганды. Әгәр сезгә яңалық ұшаса, яисә күрмей қалсағыз, борчылмағыз. Біздің тапшыру кешкі 11-де һәм иртәнге сағат 6-да қабатлап күрсәтелә. Шығарылышлар ВКонтакте челтәрендәге НТР Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгенге менә шулар, кешләрегез хәерле өтсен. Иртәгә 6 майда Түбән Камада аязучан болытлы көн, көндіз температура 10, түнле 2 градус жылы булачак. Алдағы көннәрдә жылы һава торышы вәгъдә итә синоптиклар, көндіз термометр бағанасы 18 градусқа кадәр күтәреләчәк.